Біздің ғаилә темасы есегізге түсірем. Ең танылған ғаилә турында тапшыру біздің татар каналында. Әлбәттә, әдәм белән хата. Хауа, ғафитегіз. Көз алдына китерегез. Шушындай тапшыру ашқан аналог. Минем хатынымның ең яраткан садиктан алып достар, Милеуша, бүгін күнгі қаділік бір концерттан қалдырмаған артисті қарайбыз. Ребята, пишем. Все, камера, мотор. Хайырлы кеш, hürmetli заңгар экран қаршында отырушы тамашашыларыбыз. Мен Айдар Қалимов. Һәм сезнең игътибарыгызга өземнең өр-яңа артистларыбызның гаиләсе турында тапшыруын тәкъдим итәм. Тапшыруыбызның исеме Сөйгәннәр сөюдә, сөюеннән сөйлеп сөелсен. Һәм беренче кунагыбыз дуслар. Эстрадабызның иң затлы егете. Башкортстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Әйе беләм, дуслар, Ришат әлегә өйләнмәгән. Ләкин ул өйләнә калса, менә дигән ир булачак. Ул балаларын карыячак. Балалар аны карыячак. Кемдә булса, аны карарга тиеш бит инде. Һәм әлбәттә, шушы иң затлы егетебезне чакыр алдыннан аңа гына хас булган, ул үзе турында әйткән сүзләрне әйтеп чакырасы килә сәхнәбез түренә. Хөрмәтле дуслар, яшен күктән җиргә бәрмәй. Ул Ришат Төхвәтуллинның иҗатын яктырта икән. Күлдәге аккошлар, алар канат какмый. Алар Ришат Төхвәтуллинга кул чаба. Урмандагы сандугач сайравыннан тончыгып тыгылса, димәк ул Ришат Төхвәтуллинның тавышын ишеткән. Һәм басудагы игеннәренең башагы кайсы якка ауган, Ришат Төхвәтуллинның да чәчләре шул якка таралган. Каршы алабыз иң моңлы затлы егетебез Ришат Төхвәтуллин. Ашқан үйдің бір күні журнал, аны Семенович ясалған. Купальниктан тұра шаш тара, пішкен қарбызларын құшақлап, көзлеріне көкірегіне көзлеріне көзлеріне қарасам да көкірегінен көзлеріне Зор рахмат достар. Мен есегізге түсірем. Мен Айдар Қалимов. Һәм сіздің игътибарыгызга өзімнің тапшыруымды тәкъдим итәм. Тапшыруыбызның исеме Сөйгәннәр сөюдә, сөелеп сөелсен. Алда кунагыбыз дуслар. Эстрадабызның иң әдәпле егете Фирдус Тамаев. Фирдус, молодец. Ул инде гуляем дип акыра торгач,
Татарстанның атказанган артисты булды. Һәм бүгенге көндә аның 2 малайы. Һәм ул миңа калса Фирдус малайларына бик дөрес тәрбия бирә. Ул аларны тирес түгәргә, иелмичә аяк кашырга, мишәрләр, вперед дип акырырга. Син жүләр, мин жүләр. Синнән миннән көләләр дигән менә шундый бик мәгънәле матур җырларга өйрәтә. Үзе нәрсә белә, шуңа өйрәтә. Һәм дуслар, шуны әйтергә кирәк. Безнең татар артистлары Фирдус Тямаевка бер качанда арты белән борылмый. Бер качанда. Чөнки беренчедән хөрмәт итәбез. Икенчедән ул мишәр. Мишәр борылмауың хәерлерәк. Мен бирегә чакырасым килә. Эстрадабызның иң әдәпле, намуслы, в конце до концов, тыныч егетен Фирдус Тямаев каршы алабыз. Киттем ул. Афдерсез, хөрмәтле дуслар. Фирдус Тямаевтан соң сез мине онытмагансыздыр. Исегезгә төшерәм, дуслар. Мин Айдар Галимов. Һәм сезгә үземнең өр-яңа тапшыруымны тәкъдим итәм. Тапшыруыбызның исеме Соелгэннэр, соелсен. Кыскарттым әле. Озын бит. Озын булгач кыен. Менә хәзер кыска. Кыска булгач миңа рәхәт. Алда кунагыбыз дуслар. Башкортстанның атказанган артисты Әнвар Нургалиев. Әнвар Нургалиев бүгенге көндә хатыны Ирина белән 20 елга якын бергә тормыш итәләр. Һәм мин шунысын аптырыйм дуслар. Әнвар һаман хатыны белән ике арада нәрсә булганын аңлый алмый. Әйе, ул гел зарлана. Ирина матурындай. Ире һаман сине ярата, но тирән кар ята. Менә бер нәрсә эшләп булмый, тирән кар. Проблема. Мен калса алды дуслар. Как будто менә бөтен проблема шул кар аркасында. Улан шулай җырлый. Мен әйттем, Әнвар, если что, крак дигән әйбер бар. Мен калса анда бүтән әйбер ята җәмәгать. Менә нәрсә ятканын хәзер ачыкларбыз. Эстрадабызның
хатын кызларның күңеленә килеп кергән, аларны үзенә гашык иткән җырчысы. Әлбәттә, миннән кала. Анвар Нургалиев. Яңгырлы төндә яшеннәр яшни, хатыныга әйдә кетимети. Хатын миңа син җүләр диде, төнне мин шулай шаяртам инде. Ләкин берни дә барып чыкмады, яшенле яңгыр планны бутады. Ике арада балалар ята, яшеннән куркып чыкканнар монда. Барыгыз инде чыгып таябыз, безнең бүлмәнең ишеген ябыгыз. Күрмисез менә яңгырлар ява, атагыз монда интегеп ята. Алда кунагыбыз дуслар, терелегәнде без. Быел Алла берсә 60 яшь була. Татарстанның халык артисты. Исемнәрен әйтеп тормыйм. Салават Фәтхетдинов. Салават Закишның бүген көндә бик зур гаиләсе. Аның бар бер хатыны. Әйе. Ни булуга карамастан, бер хатыны. Үч баласы, үч оногы, 2 кияүе, 2 песие, 3 эте, 16 үрдәге, 17 күркәсе, 18 тавыгы, 2 әтәше, сыерлары, сарыклары. Анда кем генә юк? Тәвә кышлары, тиеннәре, аюва, ишәге, Альфреды һәм Фирзәре. Мин дуслар, Салават Закишның гаиләсен чагыштырам безнең ил белән, дөньяда иң зур булган ил Рәсәй белән. Менә мәсәлән хатыны Ләйсән Расимовна, ул Татарстан. Барсында барлый, барсы өчен дә кайгыра. Балалары белән оныклары Краснодар белән Сочи. Рәхәттә яшиләр. Ике кияүе Шуашия белән Мариэл. Беркем белми аларның нәрсә эшләп йөргәннәр. Кем? Теге гармончы доста Альфред, мин аны Башкортстанның баш каласы Уфа дим. Уфа. Чөнки Салават репетицияларда пасихланып, аны 3 хәрефкә җибәрсә, ул шунда барып кайта. Йөри шәшидә калмаган инде мискинкәйемнең. Инде теге композитор досты Шаян Фирзәр. Фирзәр миңа калса Сибир. Отмороженный. А Салават Закиевич үзе Чеченская республика. Бөтен акча анда. Нәрсә эшлисе килә, шуны эшләй. Һәм аңа беркем дә бер сүз әйтмәй. Аптырарсың. Менә кайчандыр көтүче булган. Бүген көндә түрәләр белән, президентыбыз белән бер дәрәҗәдә сөйләшә алган бердән-бер артистыбыз Салават Фәтхетдинов. Каршылабыз. Kabatlana iken yazılar, kabatlana iken şeyler, kabatlana iken sırlarda. Bir başka bala şagası, bilen rükset sıramışa, bilir şaralar yatsınlarda. Ara anı alay, yara memin olay. Kişirmezlik hıday, hıday.
Evzer anağı satıp mijirdi mik kıslasın ha. Tısışış Elvin Grey, alışış Diluley. Rusya айтам, что было понятнее. Hörmətli dostlar, indi көпләрегез беләдер, милләт өчен янып торган Салават Закешның күңеленә төшеп бетмәгән ике артист бар татар сәнгатендә. Аның берсе аңлавыча Элвин Грей, икенчесе Радик Юлъякшин. Әле кемнәрдер әйтә, алар икесе дә бер кеше дип. Ай Ходаем, бар инде дөньяда дураклар. Мин аларның икесен дә беләм. Алар менә дигән җегетләр, дуслар. Һәм шуны әйтәсе килә, дуслар. Зинһар, менә Инстаграм битләрендә теләсә нәрсә язмасак иде артистларга. Ул күпме тәнкыйть сүзләр ишетә, бәгыркәем Элвин Грей. Язалар янәсе җүнәп, татарча сөйләшә белмәй, артистмы инде бу дип язалар. Кирәкми, дуслар. Кирәкми алай язарга. Ай, мин беләм теге Элвин Грей үзенең нәрсә җырлаганын аңламаса да, иң мөһиме тамашачы аңлый. Ну нәрсә кирәген тагын шулай булгач. Яшүсмер балалар басып торып, кушылып җырлыйлар татарча. Миңа калса, это высший пилотаж. Это высший пилотаж, дуслар. Үзеңнең аңламаган әйберне кешегә аңлата алгач. Молодец, молодец. Һәм дуслар, мин кайберәүләр әйтә, янәсе сүзләр, җырлары мәгънәсез килешмим. Элвин Грейның мәгънәле. Аның русча җырласа да менә бар бит әле. Русчада җыр «Салам алейкум» дигән җырны ишеттегезме? Бердә «Здравствуйте» дими бит. Шундый матур җыр бит. Гел минем күңелемдә яңгырый ул тегә. Салам алейкум. Анам. Ва алейкум салам. Салам алейкум. Анам. Менә шу мана җыры шуны миңа дуслар, белсәгез, менә бит сүз таба алмаса, мана дип кыстырып куя. Әле кем белдер алай? Аннан соң шундый менә дини сүзләр куллана бит ул. Миңа бик ошады теге Бабик ни белән? Теге Бабик белән. Теге шундый дини сүзләр әйтеп, «Я Рабби» дигән җырны ишеткәнез бармы теге? «Я Рабби, какая красивая». Сез мине аңлыйсызмы, дуслар? А? Сез аңлыйсызмы җырның мәгънәсен? Монда ни дим? «Я Рабби, какая красивая». Бу рәхмәт Раббым ди. «Я Раббым, рәхмәт» ди. Шушы хатын-кыз бу дөньяга куркыныч булып тумаган өчен ди. Матур булып туган. Рәхмәт Раббым ди. Бик мәгънәле җырлар. Бик иманлы егет ул. Молодец. Молодец. Әлбәттә, инде дуслар, беребез дә фәрештә түгел. Аңлашылмаучанлыкларда җагайны кай вакыт менә миңа бер дә күңелемә хуш килмәде. Аллага шөкер, хәзер дуслаштылар багай. Бу көз башында булган конфликт ни белән? Гүзәл уразы белән ае. Бер җырны бүлә алмадылар бит җәмәгать. Бер җыр өчен нәрсә эшләп беттеләр? Яптым вагон ишеген дип әйтимме соң, астагфирулла. Бик каты борчылдык. Бик каты. Югыйсә ничек матур башлаганнар, шундый мәгънәле җырый бит. Исегездәме, дуслар? Сүзләре. Хәтергездәме? Элвин Грей башта мин хәтеремдә шундый теге үзенең чапаннарыннан чыгып, үзенең шундый ягымлы, үзенә генә хас булган шундый теге нежно обкуренный тавышы белән. Увидел тебя, субханаллах ди. Аннан гүзәл үзенең ягымлы карашы белән, моңлы тавышы белән, какой красивый, машалла дигән була. Күз тиде җәмәгать, шул гына. Югыйсә бит теге
Нинди артистлар біз. Алхамдулилла деп жырладылар бет. Алхамдулилла. Юғайса жыры өзі үшкіре тұрған. Неше көстейді аларға мен аптырадым, но білмейм достар. Ол күнні мен қатырлайым. Инстаграмны ашқаш, телефоным түтінне деп тұрам. Шолар арқасында бүтін милләт соғыша біта язды бет. Бір жыр арқасында. Элвин Грейті, әлі правалар бөліп кеттілер бет. Элвин Грейті жыр менекі дей. Жыр менекі, потому что опа, әліші мен ойлап таптым дей. Güzel miskin kayımlışlarga bilmegəş. Nişik siniki bilirga boşut, когда anna әлішін biz ilдар bilen oylap taptık dey. Hikmet spektakl болды ол жамағат. Мен мандайны көргені жоқ я. Әлі дуслаштылар, но ол вақытта молодцы. Артистлар да кірмәдәләнер. Но бір артиста олай ақыл үйретмәдім. Әлбәтте айны біздің ең тыйнақ артистыбыз Фирдус Тямаевтан қала. Фирдус бір нәрсе айтмаса Фирдус болмайынды ол. Көрдіңіз мәсің, бүтін коллективім тізіп бастырып. Өзі нұрлат главасы дейерсің, алға шығып басып. Шындай, көңілге өтірлік, мәғнәлі сөзлер айтты бет. Молодец. Қадірлі артистлар, қадірлі Элвин Грей, қадірлі Гүзел Уразова. Біз бек қатты бір шылдық. Мұнды әбірні татар халқы көреге тиіш түгіл. Менің коллектив сіздің арқада 2 күн ашамай. Бұла ярамай, мұнды әбір біздің татар халқына хас түгіл. Элвин Грей, мен сені уважайтам. Мен Гүзелді көп ішлерім, Гүзелінді уважайтам. Аңа андай ауыр сөз әтмә. Потому что ол үш ана баласы. Үш ана бала анасына андай сөздер әтірге ярамай. Сен аңламайсың, потому что сен үш балаң yok. Элвин Грей, сен молодец, біз бүтін коллектив, мен қуанам. Мен сен стадионнар жиганға қуанам. Сен стадионнар жиясың, мен қуанам. Сен біләсің, сен стадионнар жиганға мен қуанам. Қуанам. Сен аңламайсың ғана. Мен қуанғанға сен стадионнар жиясың. Мені талашмағыз. Молодец, достар. Нешек айтам, молодец. Мен әлі көңілім тынышланып қойды. Аллаға шүкір айтам. Өзі біздің татар эстрадасында мировой судьябыз бар. Ойса бәлкім ялғышқанмындыр енді. Мен аңайттым, Фирдусым айтам, інім, қышытмаған жеріне қашымайын да. Сен алар қышыттырған өзлері қашысындар мен айтам. Енді. Ал айтмаса Фирдус болмайын, ол мына біздің Аллах Тағала тарафынан көрасың саңғат шулай яратылған татар саңғаты. Кімнікі қышытса да Фирдус қашырға тиіш көрасың. Яра достар, ең мақимы қазір барысында орнында. Бүгін мен түгәл білмеймін, қойсы қонаққа келгендір. Иманлы Элвин Грей ме, радикал яқшын ма, егітлер? Сіз де білмейсіз. Бірсігін абет енді. Давай, yollaşmaz için bulaydım dostlar. Sizin karşınızda Elvin yolu yakşın. Karşılarız dostlar, karşılarız. Barısına yılama
сіздің алдыңызда Татарстанның ең талантлы продюсерларының бірісі Данир Сабиров.